Сәлам дуслар. Көннәр суытты, беренче кар да яуып китте. Әмма без моңсуланмыйбыз, чөнки безнең резидентларыбызның кайнар яңалыклары һәм клиплары бик салкын көннәрне дә кояшлы итәр. Эфирда топ клип тапшыруы һәм сезне сәламлыйм мин, Ранил Нуриев. Без башлыйбыз. Кызганыч, әмма бүген безгә тагын бер резидентыбыз белән хушлашырга туры килә. Һәр кеше бәхетен эзли, шуны мәхәббәтен көтә. Саф йөрәкләр таба ала, тиң ярын меңнәрдән дә. Бәхетле булу серләре, күп түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Хәзер тапшыруыбызның якты мизгеле. Яңа резидентларыбызны каршы алабыз. Популяр клиплар рәтенә үзләренең яңа гына төшерелгән клипы белән Фәридә Алсу дуэты керә. Аларга уңышлар теләп, премьераны карыйк. Güzel
Илгәрә иҗаты өстендә эшләүне бер дә туктатмый. Әле күптән түгел генә клип төшерсә дә, ул инде яңа клип өстендә эшли башлаган. Илгәрәй клипның идеясын сер итеп калдырды. Бары тик «Әти-әни кадере» исемле җырына төшереләчәген генә әйтте. Шулай ук ул яз көне булачак яңа концертына әзерлек эшен алып бара. Яңа җырлар яздыра, репетициялар үткәрә, яңа костюмнар тектерә. Илгәрәй яңа клип төшерә торсын, ә без аның «Бар булсын дөньялары» исемле җырына төшерелгән клибын карыйк. Һәм 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 122 кодын язып, SMS хәбәрләр җибәрик. Елгаларга су эчәргә төшәп барлык аккышлар, бар канатларны каермый яшәсәк иде дуслар. Гүзәл бакчада корылган аккышлар ялары, китермәсен бәхетләре, бар булсын дөньялары. Гүзәл бакчада корылган аккышлар ялары, китермәсен бәхетләре, бар булсын дөньялары. Тимәсен яман күзләре, көнче күңелләренең, üzülməsin нык җепләре, яшьли гомерләренең. Гүзәл бакчада корылган аккышлар ялары, китермәсен бәхетләре, бар булсын дөньялары. Тарлап үскән чәчәкләргә карап күңел сыклана, бер тамырдан чыккан гөлдәй яшәгез сез дөньяда. Гүзәл бакчада корылган аккышлар ялары, китермәсен бәхетләре, бар булсын дөньялары. Гүзәл бакчада корылган аккышлар ялары, китермәсен бәхетләре, бар булсын дөньялары. Китермәсен бәхетләре, бар булсын дөньялары. Китермәсен бәхетләре, бар булсын дөньялары. Диджей Радик белән Айрат Сафин яңа клип төшереп йөри. Бу көннәрдә генә Радик белән Айрат Казанга килеп, Эрмитаж төнге клубында музыкаль десант дискотекасында катнашканнар һәм «Әйдә дустым» дип исемләнгән җырга клип тә төшерергә өлгергәннәр. Ә хәзер җырчы егетләр Мәскәүдә үтәчәк Айрат Сафинның «Юлдашым мәхәббәт җырларым» дип исемләнгән яңа альбом презентациясенә әзерләнделәр. Сүз уңаеннан, әлеге альбом 19 декабрьдә Пирамида күңел ачу үзәгендә узачак 16-нчы Халыкара эстрада фестивале татар җырында иң яхшы альбом номинациясендә көч сынаячак. Җитез егетләргә уңышлар телибез һәм аларның клиплары өчен 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 123 кодын язып тавышларыбызны жәлләмибез.
күргәннән кирәк миңа күптән аңларга һәрбер иртә саен юк сиңа түгел сәлам бирәм алсу тамнарга сине эзләмә урамда күзләмә безнең исләр калды күмәргә тугры булырмын дип йөргән идем җаным хуш икән сау бул инде сау бул гомергә хуш икән сау бул инде сау бул гомергә Таһир Асылгәрәй икенче тапкыр бабай булырга әзерләнә. Бердән-бер оныгымны бик яратам. Аның янына барган саен курчаклар, күчтәнәчләр алып барам. Ләкин күңелем белән балаларым онык итеп малай да алып кайтсыннар дип теләп йөри идем ди җырчы. Һәм ниһаять, Таһир Асылгәрәйнең теләге чынга ашырга тора. Аның кызы Лиза беренче тапкыр әни булырга җыена. Инде туачак сабый баланың малай булуы да билгеле. Ә менә нинди исем сайлаганнары әлегә сер. Без дә баланың сау-сәламәт булып туган теләп калабыз һәм җырчының клибын карыйбыз. Аның клибы сезнең күңелегезгә хуш килсә, 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 126 кодын язып җибәрегез. Җир йөзләре түгәрәк Аша җәйге күбәләк Күбәләк, күбәләк, күбәләк Сөю гөлләре кирәк Бұл шәкенгәдер бүләк Күбәләк, күбәләк, күбәләк Күбәләкләр гомере кыска диләр Озак яшәгәннәре бик сирәк Гөлгән гөлгә сөенеп унып яши Күбәләк, күбәләк, күбәләк Күбәләкләр гомере кыска диләр Озак яшәгәннәре бик сирәк Гөлгән гөлгә сөенеп унып яши Күбәләк, күбәләк, күбәләк Алырсыңмы янымда Назланып кочагымда Күбәләк, күбәләк, күбәләк Синең җәйләрең үтәр Назлы гомерең бетәр Күбәләк, күбәләк, күбәләк Күбәләкләр гомере кыска диләр Озак яшәгәннәре бик сирәк Гөлгән гөлгә сөенеп унып яши Күбәләк, күбәләк, күбәләк Күбәләкләр гомере кыска диләр Озак яшәгәннәре бик сирәк Гөлгән гөлгә сөенеп унып яши Күбәләк, күбәләк, күбәләк
күбәләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Сөю гөлләре кирәк. Бұл шіркіндәдір бүләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр. Озак яшәгәннәре иксирәк. Гөлгән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр. Озак яшәгәннәре иксирәк. Гөлгән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Гөлгән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Раян Садриев жырлаудан башка Мамадыш районда спорт гимнастикасы секциясендә тренер булып эшли. Бар вакытын, хәлен 80 баланы тәрбияләүгә бирә ул. Киләчәктә алардан профессиональ спортсменнар ясарга җыена. Графигі тыгыз булуына карамастан, җырчы татар моңы конкурсында катнашып, беренче урынны да яуларга өлгергән. Раян өчен 13:20 номерына топ-клип сүзе белән башлап, 127 кодын язып, тавыш бирегез. Yürüdüm de min bir şiberini yaratıp Yuğalak görmesin deyip Duyular ittim şavlatıp Duyular ittim şavlatıp Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Минем үшін өліп тұра рәхмет яусын бабайға Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Минем үшін өліп тұра рәхмет яусын бабайға Dünyanın rəxətlə kilib tıra yaşisi Bigrəklerde şəbikən bit xatınımının ətisi Xatınımının ətisi Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Минем үшін өліп тұра Қазим шықпай бәрәке. Ешіп қазырғасын ады. Үйенлек қазырға керек. Құдай берсе юғалмабыз қаяда Минем үшін өліп тұра рәхмет яусын бабайға Нишләсәм дә гаепләмим, миңа юл куеп тора Әбинең озын телләре
Әмдә үзе дә белеп тора, әбидән яшереп кенә акчалар биреп куя, акчалар биреп куя. Былай булса, Ходай бирсә, юалмабыз каяда. Минем өчен үлеп тора, рәхмәт яусын бабайга. Былай булса, Ходай бирсә, юалмабыз каяда. Минем өчен үлеп тора, рәхмәт яусын бабайга. Минем өчен үлеп тора, рәхмәт яусын бабайга. Илшатның Агыйдел буйлары дип исемләнгән җыр бик популярлашып китте. Ә хәзер ул мәхәббәт турында Якты йолдызым дип аталган яңа җыр өстендә эшли. Илшатка бу җырны шәхсән бер кызга багышлыйсыңмы дип сорау биргәч, ул елмаеп кына куйды. Илшатка гашыйк булган кызларга шуны әйтәсе килә. Кәефегезне бердә төшермәгез, бәлки бу җырны Илшат нәкъ менә сезгә багышлыйдыр. Ә хәзер Илшатның клибын карыйбыз һәм 13:20 номерына топ клип 121 саны белән SMS хәбәрләр җибәрәбез. Язлар җитсә яшелгә, күмелә синең ярлар. Бер ям өстәп шул ярларга, ошалар карлыгачлар. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Миләш болынында, күмеләшәү чәчәккә, мине ышанам очрашулар, булыр дип киләчәктә. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Агыйделнең буйларына һаман ашкына күңелләренең ашкынуы, бу бит тикмәгә түгел. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Шул якларга синең янга алып бара уйларым, алып бара уйларым. Миләүшә Фазылҗанова яңа шигырь белән кызыксына башлаган. Иҗат кешесе буларак ул гел эзләнүдә. Яңа җырлар яздырудан тыш җырчы кызыбыз соңгы вакытта фотога төшерү белән кызыксына башлаган. Һәрбер әйбердә дә матурлык күрә белергә кирәк.
Әле күрә белү генә түгел, матурлыкны башкаларга да күрсәтәсе килә. Бу очракта фотога төшү бик ярдәм итә. Шулай ук үземнең тормышымның да һәрбер кызык мизгелен истә калдырасым килә ди җырчы кызыбыз. Миләүшәгә яңа шөгылендә уңышлар телибез һәм 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 120 саны белән SMS хәбәрләр җибәргә онытмыйбыз. Isen sağ yere değilsin, uyumda da köngelde de yaşa bitsin en iyisen. Tuğan günün beleneni kaderlen berden bere dilimizge dileklerine azın bulsun ömere. Dilimizge dileklerine azın bulsun ömere. Ayşangmın ayı bolasa görüp şol şeşlerini men dilim senin her vakit yılmayıp yaşayan yana. Tuğan günün beleneni kaderlen berden bere dilimizge dileklerine azın bulsun ömere. Böyle giderge dip suzan matur şeşek beyleme. Men yaradan seni eli haklı bulsan beyreme. Tuğan günün beleneni kaderlen berden bere dilimizge dileklerine azın bulsun ömere. Tuğan günün belen eni kaderlen berden bere dilimizge dileklerine azın bulsun ömere. Dilimizge dileklerine azın bulsun ömere. Azın bulsun ömere. Җиңүчеләр баскычының 3нче урынын яулаган клип каршы алабыз. Тапшыруыбызның алдагы чыгарылышында Азат Фазлыев яңа мюзикл өстендә бик тырышып эшли дип инде сөйләгән идек. Мюзикл карга яратучы тамашачыларыбызны шатландырырга ашыгабыз. Азат үзенең иҗатташ дуслары белән Кәҗә мәхәббәт һәм башкалар дип исемләнгән мюзиклның премьерасын инде берничә шәһәрдә күрсәтергә дә өлгергәннәр. Азат әйтүенчә, мюзиклны тамашачы бик яратып кабул иткән. Һәм алар тагын да дәртләнеп, премьера белән яңа шәһәрләргә барырга җыеналар.
Ә хәзергә Азатның бүтән иҗат җимешен каршы алабыз һәм тавышларыбызны кызганмыйча 13-20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 124 коды белән SMS-лар юллыйбыз. Карашың әсир итәдә сүзеңнән эреп китәм. Иркен азылы куяныңда сөю йымгагы сүтәм. Алый тәр идем, Гел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. алый тәр идем, Гел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Кояшылысы кирәктер түтәлдәге гөлгә дә. салкыннарда җылытучым көч бирүче шеләдә. Алый тәр идем, Гел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. алый тәр идем, Гел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. бәхет сулышын үресен ашыкмый табып җаен. Сине тәүге кат күргәндәй гашык булам көн саен. Алый тәр идем, Гел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. алый тәр идем, Гел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. алый тәр идем, Гел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Алый тәр идем. Гел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Җитәкләп үтәр идем. Лидер клип булыр өчен әз генә тавыш җитмичә калган. Әмма инде уңыш юлында булган икенче урынны алган клип. Карыйбыз. Әсхәт Дөбершатыр бик каты спорт белән шөгыльләнүе сезнең өчен сер түгел. Спорт өлкәсендә белеме шактый булса, медицина ягыннан да белеме ким түгел аның. Шуны дәлилләп, Әсхәт үзенең студиясын ачу белән мәшгуль. Бу студиядә теләүчеләр арка чирләрен дәвалый алалар. Тамашачылар, чиратка басыгыз. Әсхәтнең студиясына эләгергә теләүчеләр арта бара. Шулай хит-парадның резиденты өчен 13-20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 125 санын язып җибәрергә дә онытмагыз.
işte urun topmayım üzünü görmesem. Güneşem eller neler uylayım üzünü görmesem. Dünyada sensiz yaşay olmayım üzünü görmesem. Seni siyem, sizesin irkem. Gözlerin sili, aşıksın iken. Utlarda yanma, uylanıp durma. Kırsın kışakka, mehabet bomba. Çiki çiki wawa, wawa çiki çiki. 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 Mehabet benim yanda yarsı üzünü görgende. Gözlerim nurlar şaşıp balkı üzünü görgende. Şotlıklar basa yüreğim ürün üzünü görgende. Baxıtlı itip duyamın bugün üzünü görgende. Seni siyem, sizesin irkem. Gözlerin sili, aşıksın iken. Utlarda yanma, uylanıp durma. Kırsın kışakka, mehabet bomba. Seni siyem, sizesin irkem. Gözlerin sili, aşıksın iken. Utlarda yanma, uylanıp durma. Kırsın kışakka, mehabet bomba. Çiki çiki wawa, wawa çiki çiki. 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 Mehabet bomba. Bu атнаны иң күп тавышлар җыйган абсолют җиңүче клип. Котлыйбыз һәм алкышлыйбыз. Элвин Грей Россия буенча сольный концерт куеп йөри. Җырчыбыз әйтүенчә, концерт куеп киткән шәһәрләрдән тамашачы кабат шул ук концерт программасы белән килүен сорыйлар. Димәк, концерт бик уңышлы булган. Концертлары күп, тик ялга килгәндә, пенсиягә чыккач ял итермен әле ди җырчы. Элвин Грейга армый талмый эшләвен теләп калабыз. Җырчы өчен тавыш бирергә теләсәгез, 13:20 номерына 118 кодын җыеп, хәбәр җибәрегез. Aşmadı gammelge ant itek birişken vağdalar yılama yarsıma sen özün hayıplı varsın. Yılama
Ә бүгінге топ клип хит парадының яңалыклары шул. Инстаграмдагы аккаунтыбызны һәм ВКонтакте сайтындагы төркемебездәге яңалыкларны күзәтеп барыгыз. Ә мин Ранин Нуриев сезнең белән сау булашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.